إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләнең безгә булган күп санлы нигъмәтләренең иң кадерлеләреннән булган һәм безгә иң әһәмиятлеләреннән булганы ул да булса гыйлем нигъмәте. Ул да булса мәгърифәт, гыйлем нуры. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә нәрсә диде? Кул, әйтте, һәл ястауияллазина я'ламуна валлазина ла я'ламун. Шагышырлармы ди? Бер-берсе белән бер дәрәҗәдә булырмы ди? Белүчеләр белән белмәүчеләр ди. Белүчеләр белән, гыйлем ияләре белән, наданнар, белмәүчеләр бер дәрәҗәдә булалырлармы ди? Әлбәттә булалмаслар. Шуңа күрә мөселман кешесе дин юлына, гыйбадәт юлына басып, шундук гыйлем юлына басырга тиеш. Кайбер китапларда моны хадис дип китерсәләр дә, бу хадис түгел. Бу хикмәтле бер сүз, белегез, ләкин аның хикмәте бар. Гыйлемне бишектән алып, ләхеткә кадәр алыгыз ди. Бу нәрсәне аңлата? Мөселман кешесе, мин инде күпмедер гыйлемгә ирештем, күпмедер дәресләрне алдым, күпмедер китапларны укып чыктым, булды, мин галим булдым дип, шәкерт булудан бер кешедә туктарга тиеш түгел. Намаздан туктамаган кебек, мөселман гыйлемнән дә туктамый. Шуңа күрә гыйлем башланса бишектән, ул тамамлана кайда? Ләхеткә кирип яткач кына, ягъни әҗәлең җитеп үлеменне татыгач кына. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйткән: кем үзенең барган юлында таяна икән гыйлемгә, аның таянышы, аның нигезе нәрсә? Гыйлем. Аллаһ аның шушы юлын җәннәткә җиңеләйтер ди. Аның җәннәткә булган, бу дөньяда бәхеткә, ахирәттә җәннәткә булган юлын җиңеләйтер ди. Һәм шуннан да җәмәгать тормышында гыйлемгә таянып кына бәхетле булып була. Чөнки бәхетле булыр өчен иң беренче белергә кирәк. Нәрсә безгә бәхет бирә, нәрсә безне хәсрәтле итә. Бүген бик күп кешеләр бәхет эзләү юлында хәсрәт сәбәпләрен алалар һәм бәхетле булмакчы булалар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Булай эшләсәгез, бер качан да бәхетле булмыйсыз" ди. Ул шуны эшли, үзе бәхет сорый. Шуңа күрә бәхет юлын өйрәнмичә бәхетле булып булмый. Кайбер кеше машинага утыра да, утын сүндерә төнне белән һәм кайтып җитмәкче була. Алай кайтып булмый. Чөнки син юлны күрмисең. Син юл кырын, обочинаны күрмисең. Хәзер тиздән юлың борыла сулга яки уңга, син аны күрмисең. Синең каршыңда юлда чыкыр бар. Хәзер шул чыкырга төшәсең бит. Көпчәгеңне тишәсең бит. Юк, ул аны күрми. Ни өчен? Чөнки аның уты сүнгән. Аның гыйлеме юк.
Һәм шуңа күрә Риза Фахретдин хәзрәтләре әйткән, гыйлем дөнья сукырлыгыннан, ахирет газабыннан коткаручы нурдыр дигән. Шулай ук Пәйгамбәребез дәвам итеп әйтә, фәрештәләр гыйлем эзләүченең юлына канатларын җәеп торырлар ди. Субханаллах. Телевизордан күрәбез, төрле илләрнең президентлары, патшалары килгәч, баскычка кызыл киләмнәр җәяләр. Һәм шушы кызыл киләмнәр аша зур кунакларны каршы алалар. Өеннән гыйлем алам дип чыгып киткән апа, абый, бабай, егет, кыз, белегез. Аллаһ хәзер фәрештәләрен җибәрде һәм әйтте, менә ул шәкерт булып дәрескә китте хәзер. Каядыр Коръән дәресенә бара, каядыр башка дәрескә бара. Җәйегез канатларыгызны. Ул сезнең канатларыгыз буйлап, бу кызыл килем генә түгел. Патшаларга кызыл килем җәйсәләр, гыйлем истәүче шәкертләргә фәрештәләр канатларын җәяләр. Ул канатларны күрмәсәк тә белегез, Пәйгамбәребезгә иман китердек. Без шул канатлар буйлап хәзер гыйлем юлына барабыз. Һәм кайтканда да шул канатлар буенча барабыз. Нинди хөрмәт, нинди дәрәҗә шәкерт булып гыйлем истәүчеләргә. Абдулла ибн Масгуд сахабалар заманында иң зур галимнәрнең берсе булды. Ул шундый сүз әйтә торган булган, шәкертләрне күргәч, гыйлем алырга, дәрескә баручыларны күргәч, ул әйткән, рәхим итегез, хикмәт чишмәләре. Хикмәт чишмәләре, ягъни мудрость, хикмәт чишмәләре, караңгылык шәмнәре. Чөнки караңгы җирдә галим барлыкка килгәч анда яктыра. Караңгылык шәмнәре. Иске кием, яшь күңел ияләре ди. Иске кием, яңа күңел. Гадәттә инде шулай килеп чыккан, шәкертләр күбесе бай булмаган. Галимнәр күбесе бай булмаган, чөнки кемдер сәүдә иткәндә, кемдер үзенең малын туплаганда, алар китап җыйган, алар дәрестә булган, һәм сахабалар арасында да без беләбез, Абу Хурайра кебек, Абдулла ибн Масгуд кебек, Абу Дарда кебек хәерче, мохтаҗ булган сахабалар, ләкин алар иң зур галимнәрдән булдылар. Шуңа күрә Абдулла ибн Масгуд иске кием, яңа күңел ияләре, чөнки аның күңеле яңа, ул бүген яңа хадис белде, ул яңа аят ятлады, яңа гыйлем ачты, аның күңеле гел яңарып тора. Милләт чәчкәләре, милләтнең чәчкәләре, бизәге дип әйтә торган булган галимнәргә, шушы шәкертләргә, чөнки милләтнең дә дәрәҗәсе ул милләттә булган гыйлем ияләренең саны белән күрелә. Алга таба Пәйгамбәребез әйткән, гыйлем иясе өчен күктә, җирдә яшәүчеләр, хәтта су астындагы балыклар да истигъфар кылып торырлар ди. Истигъфар кылып, ягъни, әгәр дә бер кеше гыйлем юлына баскан икән, дәрескә бара, мәдрәсәгә бара, мәдрәсәдән кайта, үзенең күпме файдалы вакытын ул гыйлемгә бирә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Аллаһның әмре белән җирдә булган бөтен затлар аңа дуа кыла ди. Менә син киләсең монда кичке дәрескә, аны анда басып торган туйы, ул сиңа дуа кыла, бел. Аны андагы газон, ул сиңа дуа кыла, бел. Тәрзә төбендәге гөл сиңа дуа кыла. Җирдә булган бөтенесе ди. Күктә булган кошлар, төрледән төрле Аллаһның җан ияләре, бөтенесе сиңа дуа кыла. Хәтта судагы балыклар да ди. Карагыз, су астындагы балыклар, алар синең күргәннәре дә юк. Алар сине белмиләр дә, ләкин Аллаһ аларга әмер итә. Әнә шәкерт булып гыйлем юлына баскан шушы егеткә, шушы кызга, шушы апага, абыйга нәрсә? Истигъфар кыл ди. Һәм бөтенесе дуа кылалар. Я Раббым, аның гынахларын кичерсәң иде ди. Менә шулай иттереп, шәкерт гыйлем юлына басучы гынахлардан арына, бөтенесенең дә дуалары белән. Алга таба Пәйгамбәребез әйтте, галимнең
башка кешеләр, гади бәндәләр арасындагы дәрәҗәсе ди өстенлеге күк йөзендә булган тулы айның башка йолдызлар каршындагы өстенлеге кебек булыр ди. Карагыз. Гыйлем иясе ул башка кешеләрдән өстен. Ничек итеп күк йөзенә карагач без күрәбез төнне белән ай. Ай кашан якты? Тулы ай төнендә, полнолуние төнендә якты. Һәм ул айның кырында җемелдәп торалар йолдызлар. Ләкин йолдызлар алар бик ерак. Һәм аларның нуры, аларның яктысы айныкы кебек була алмый. Шуңа күрә бер җирдә, бер халыкта, бер милләттә, бер авылда, бер шәһәрдә галим пайда булса, ул галим күктәге тулы ай кебек үзенең нурын сибеп тора. Үзенең бәрәкәтен таратып тора. Пәйгамбәребез тулы ай кебек булыр диде. Һәм соңгысы галимнәр, пәйгамбәребез әйтте, пәйгамбәрләрнең варисләре ди. Они наследники пророков ди. Һәм пәйгамбәрләр үзләреннән соң алтыннар да, көмешләр дә калдырмадылар. Әйе җәмәгать, зур патшалар үзләреннән соң зиннәтле сарайлар, дворецлар калдыралар. Бүген туристлар, сәяхәтчеләр каядыр Европада, башка илләргә барып, шушы кайчандыр байлар яшәгән, кайчандыр халифәләр яшәгән, шушы зиннәтле сарайларны карап сокланалар. Ә пәйгамбәрләрдән нәрсә калды? Берсеннән дә дворец та калмады. Ниндидер зур байлыклар да, көмеш тә, алтын да калдырмадылар ди. Бәлки пәйгамбәрләр мирас итеп гыйлем калдырдылар ди. Пәйгамбәрләрдән нәрсә калды? Гыйлем. Сөйкле пәйгамбәребездән нәрсә калды безгә? Безгә Сахих Бухари калды, Имам Муслим калды, Аллаһның бөек китабы калды, күпме гыйлемнәр калды. Һәм пәйгамбәребез әйтә, кем шушы пәйгамбәрләр калдырган мирастан бер өлеш алса, ул бөек насыйпка ирешә ди. Бөек байлыкка ирешә ди. Һәм әлхәмдүлилләһ, җәмәгать, җир йөзендә күп патшалар яшәделәр, күп түрәләр яшәделәр. Бәлки үзләреннән соң күп кенә мал-мөлкәт тә калдырганнардыр, ләкин алар берсе дә безгә тими. Әмма пәйгамбәребез калдырган гыйлем бу бүтенебезгә дә тия. Моның өчен зур көч тә кирәкми. Ал кулыңа каләм, ал дәфтәр, бар дәрескә, эзлә үзеңә остаз, ал китап, укы. Сөйкле пәйгамбәребез калдырган күпме байлыкны алачаксың һәм бу байлык сине бәхетле итәчәк. Бәхетле итәчәк. Али радиллаһу анһу әйткән: Аллаһы Тәгалә башка милләтләргә, башка халыкларга мал бирде ди. Зур байлыклар бирде ди. Ә безгә гыйлем бирде ди. Безнең өммәтебезгә гыйлем бирде ди. Без табышлы булып чыктык ди. Чөнки байлык бетә, ә гыйлем артып тора ди. Байлык туза, дворецлар җимерелә, машиналар да туза, акчалар да бетә. Кайбер кешенең акчасы кесәсендә калса да, аның кыйммәте бетә. Менә аның фәлән кадәр акчасы бар иде. Бүген илдә үзгәреш булды да, ул аның 3 тиен ипи алырга да җитми калды. Әллә андый хәлләр булмадымы? Перестройка вакытларында. Менә шуңа күрә җәмәгать нәрсә ди? Гыйлем кала ди. Һәм гыйлем ул шундый әйбер, аны биргән саен ул арта. Әгәр дә җомгадамы, дәрестәме, китаптан алганмы бер хадисне исегездә калдырасыгыз килсә, ул хадисне берәр кешегә барып сөйләп карагыз. Исегездә калачак. Ни өчен? Чөнки гыйлем ул шундый әйбер, аны биргән саен ул сиңа килә. Кай вакыт бигрәк тә без хәзрәтләрнең, остазларның ул гел була шулай. Кай вакыт бер гыйлемне аласың да, аңладым дип, шуны кемгәдер аңлатырга тотынасың. Шул кешегә аңлата үзең дә аңлыйсың. Хәтта үземнең мәктәп балаларына бер әйберне сөйләгәндә шулай әйткәнем булды. Аңладыгызмы инде дип, берсе әйтә, юк, аңламадык ди. Сезгә аңлата үзем аңладым бит инде мәйтә. Шуңа күрә җәмәгать, гыйлем
бирген сайын арта. Бирген сайын, бүлешкен сайын ул гыйлем арта. Шуңа күрә әлхәмдүлилләх, Аллаһу Тәгалә безнең өммәтебезгә гыйлем бирде. Мондый гыйлем насараларда юк. Мондый гыйлем христианнарда юк. Мондый гыйлем яһудиләрдә юк. Ислам гыйлеме кебек гыйлем бүтән бер диндә дә юк. Һәм без бу мирасны ала алабыз. Без шуның белән үзебезнең тормышларыбызны матурлый, зиннәтли алабыз. Һәм әлбәттә җәмәгать бер гыйлем дә галимсез булмас. Галимсез булмас. Шуңа күрә Аллаһу Тәгалә безнең милләтебезгә, өммәтебезгә бөек галимнәрне бирсен. Аллаһу Тәгалә менә моннан 100 ел элек, 100 елдан артык вакыт элек шушы Казан шәһәрләрендә Шихабетдин Мәрҗани кебек, бераз гына соңрак Галимҗан Барудилар кебек, Әхмәд Хадиқ хәзрәтләре Максудилар кебек, Риза Фахретдиннар кебек, Муса Бигиевлар кебек зур, атаклы галимнәр йөргәннәр. Бәлки Шихаб хәзрәтнең имам булып артында басып торган мөселманнар аның ул кадәр зур галим икәнен дә аңлап бетермәгәннәрдер. Ләкин вакытлар үткән саен без шәкертләр шуларның калдырган гыйлемнәрен аңларга, өйрәнергә тырышкан саен без аңлыйбыз, алар зур галимнәр булганнар. Шуңа күрә шушы Шихаб хәзрәтләрне Аллаһ безгә кайтарса иде. Милләтебезгә зур галимнәр, хикмәтле галимнәр бирсә иде. Шушы гыйлем нурын таратучы. Һәм әлбәттә җәмәгать гыйлемгә ирешеп булмый, әгәр дә галимне хөрмәт итәргә өйрәнмәсә. Иң беренче кагыйдәләрнең берсе гыйлем алуда үзеңә остаз табу һәм шушы остазга хөрмәт күрсәтә белү. Шуңа күрә Абу Ханифа, ни өчен Абу Ханифа булган ул? Чөнки аның остазы Хаммад булган. Имам Шафиғи, ни өчен ул Имам Шафиғи булган? Чөнки Имам Шафиғи әйтә, остаз каршына килеп утыргач, остазыбыз безнең дәрәҗәбезгә төште ди. Карагыз, Имам Шафиғи әйтә, безнең дәрәҗәбезгә төшеп сөйләде ди. Әгәр дә ул үз дәрәҗәсендә калган булса, без берәр дә аңламаган булырык ди. Ни өчен ул Имам Шафиғи булган? Чөнки аның остазы шундый булган. Субханаллах. Аллаһның рәхмәте. Имам Бухари, ни өчен ул зур Имам Бухари булды? Чөнки аның остазы шундый булды. Аллаһ аларга бөек остазлар насыйп итте. Һәм Абу Ханифа хәзрәтләре нәрсә ди? Хаммад, укытучым Хаммад вафат булганнан соң ди, бүгенге көнгә кадәр ди. Кайчан вафат булгандыр инде билгесез. Бүгенге көнгә кадәр ди, укыган намазларым соңында ди, остазым Хаммад өчен, атам, анам өчен һәм миндә гыйлем алучы шәкертләрем өчен дуга кылмыйча торып китмәдем ди. Карагыз, шәкерт зур Абу Ханифа үзенең остазын Хаммад дигәч күп кеше белми, Абу Ханифаны тагын да күбрәк кеше белә. Ләкин намаз сайын остазыма изге дуга кылдым ди. Без үзебезнең остазларыбызга дуга кылабызмы? Кашандыр урамнан кирдек, беренче мәртәбә кымган тутып тахарат тала белмәйдек. Безне кимдер, кашандыр, каядыр кулыбызга кымган тутып тахарат өйрәтте. Менә бу тахарат диде. Башта кулларыңны юасың, авызыңны, борыныңны шайкыйсың диде. Кимдер безгә бу таяк түгел, әлиф дип безне Коръан укырга өйрәтте, тәҗвид кагыйдәләрен өйрәтте, Фатиха сүрәсен ятлатты. Ким ул остазыгыз? Ул остазыгызга дуга кыласызмы? Аның белән аралашасызмы? Хөрмәтегезне күрсәтәсезме? Хәтта Абу Ханифаның шәкерте нәрсә ди? Абу Ханифаның шәкерте әйтә, мин шул кадәр тәэсирләндем ди. Абу Ханифаның намаз сайын остазына, шәкертләренә, әтиәнисенә дуга кылу белән ди. Хәтта үземнең тормышыма гадәт итеп кирттем ди. Намаз сайын хәтта әтиәниемә карыйда башта остазыма дуга кылайым, аннан соң әтиәнигә ди. Ни өчен? Чөнки әтиәни хакында кем өйрәтә? Әтине зурларга, әнине зурларга кем өйрәтә? Остаз өйрәтә. Менә шуңа күрә җәмәгать, гыйлемеңнең бәрәкәте булсын дисәң, остазыңның хөрмәтен күрә белергә кирәк. Һәм моңа бик кызык мисал Шихабетдин Мәрҗани мисалы. Элек без күрәбез хәзрәтләрнең язмаларыннан Уфа, Оренбур, кайда елга булган
Алар юлдан йөрмәгәннәр, элек юллар булмаган. М7-лар, М12-лар булмаган. Элек кешеләр ат белән йөрсәләр дә, саз чорында, кыш чорында ул ат белән йөрү мәшәкатьле булган. Шуңа күрә пароходлар йөргән. Уфа белән Казан бер-берсенә пароходта йөргәннәр. Хәзер инде лайнерда кемдер йөридер, бәлки элек пароходта йөргәннәр. Һәм шушы Казанда пароходка утыргач, тукталыш сайын яңа кешеләр, хәзрәтләр керә торган булганнар. Әлбәттә, каядыр утыргычта Шихаб хәзрәтне күрсәләр, бөтенесе аның тирәсенә җыелган. Чөнки озак итеп барырга кирәк, бер кая ашыгасы юк, гыйлем алганнар. Шихабетдин Мәрҗани Уфадан Казанга кайткандамы, Казаннан Уфага баргандамы, бер тукталышта бер хәзрәт кирде ди, яшь кенә. Шуннан соң Шихаб хәзрәт, син каян буласың дип сорады ди. Мин Шакмагыш районыннан ди. Кем Уфаны белә, Башкирияны белә, Шикмагушский район. Мин Шакмагышның фәлән авылыннан дип әйтте ди. Кайда гыйлем алдың дип әйтте ди. Казанда фәлән мәдрәсәне тамамладым дип әйтте. Шуннан соң Шихаб хәзрәт сорады, остазларың кем иде ди. Җәмәгать, элек кайсы мәдрәсәдә генә дә түгел, кайсы китапларны укыдың димәгәннәр, остазың кем булды дип сораганнар. Остазга карап, шәкерткә дәрәҗә куелган. Шуннан соң фәлән остазда дип Шихабетдин белгән остазларны кабатлаган. Ярар, шуннан соң Мәрҗани хәзрәтләре әзрәк баргач сораша башлады ди. Мәчетең бармы авылда? Бар дип әйтте ди. Мәдрәсәң бармысың? Син Казанда гыйлем алып, галим булып авылыңа кайткансың. Мәдрәсәң бармы? Ничә шәкертең бар дип сорады ди. Шуннан тегесе читенсенеп кенә, юк, мәдрәсә юк инде. Шәкертләрең дә юкмыни дип әйтте ди. Юк, шәкертләрем дә юк. Нигә юксың дип сорагач, авылда спонсорлар, байлар юк инде, мәдрәсә төзүче юк, шуңа күрә шәкертләрне тотучы юк, шуңа юк инде дип әйтте ди. Күпмедер барганнан соң Мәрҗани бит инде уйлап бара. Зирәк акыллы. Тагын сорау бирде ди. Әтеге остазларда укыдым дип әйттең. Мәдрәсәңне ничә ел элек битердең? Ничә мәртәбә килеп хәлләрен белдең дип сорады ди. Инде ничә ел элек битергәнсең? 5ме, 10 ел элекме? Шушы вакытта килеп Казанга остазыңның хәлен ничә мәртәбә белдең дип сорагач, юк, белгәнем юк, барганым юк дип әйтте ди. Шуннан Мәрҗани тыныч кына карап куйды да, шуңа авылыңда бәрәкәт юк инде. Шуңа мәдрәсәң юк, шуңа шәкертләрең юк инде дип әйтте ди. Шуңа күрә җәмәгать, әгәр дә гыйлем алым дисәң, ирән гыйлемне хөрмәт итәргә. Һәм ирән шушы гыйлем урынын, гыйлем иясен хөрмәт итәргә. Ансыз бәрәкәткә ирешеп булмый. Һәм шуннан да җәмәгать, кайтыйк Казаныбызга, 21-нче гасырыбызга. Бүген без сезнең белән шундый чорда яшибез, шундый вакытта яшибез. Аллаһның рәхмәте безгә. Аллаһның бәрәкәте безгә. Дәүләтне дә күпме генә кемдер сүксә дә, бүген дәүләт безгә күпме мөмкинлекләр бирә, мәдрәсәләр ачырга. Хәтта күп мәдрәсәләргә матди яктан, финанс яктан ярдәм күрсәтәләр. Әлхәмдүлилләh, безнең бүгенге көндә меңләгән шәкерт гыйлем ала, аларга мөмкинлек бар. Хәтта анда да сыймыйлар. Мөхәммәдиядә тахфизга кешене кая куярга белмиләр. Шул кадәр күп шәкертләр килә. Әлхәмдүлилләh. Карагыз, мәдрәсәләр нинди, Мөхәммәдия мәдрәсәсе ничек яңартылды, ничек матурланды. Ләкин җәмәгать, кызганыч әле бүген бик күп мәдрәсәләрнең хәле аяныч. Материально-технический база аяныч. Бүген мәдрәсәләргә керсәң, ширеп биткән, тегендә җамалган, монда җамалган машина тора. Ә шул мәдрәсәнең каршында шәкертнең X5 тора. Яки Мерседесе тора. Шул мәдрәсәнең каршында шәкерт булып килгән, хәзер Коръәнне өйрәнә дә тизгенә кайтып китә, тизрәк бизнесына аша. Ә мәдрәсәнең машинасы ширеп биткән. Менә үләм ди, аны үтермиләр инде. Шкырып йөртәләр, чөнки хуҗалыкны алып барырга кирәк. Һәм бүгенге көндә карагыз, җәмәгать, хәтта ул Мөхәммәдия безнең дә шундый хәлгә килүе, ул бит өммәтнең хезмәте түгел. Муфти хәзрәтләре без республика җитәкчелеге белән килешеп, безгә җитәкчеләр шундый бүләк бирделәр. Ләкин бүген шул мәдрәсәләрне тотарга,
Шунда ұстазлар бар, Мөхәммәдиядә генә түгел, гомумән мәдрәсәләрдә 20 мең, 25 мең зарплата алып яшәүче ұстазлар бар. Тагын рәискә барыйкмы? Рөстәм абый, мәдрәсәне ясадың инде, тун бирдең, әйдә ямаулык та бир инде дип. Хәерчегә тун бирсәң ямаулык сорый ди. Тагын барыйкмы шуларга? Әллә инде үзебез шушы мәдрәсәләргә алыныйкмы? Тотыныйкмы? Остаз көне-төне хезмәт итеп, Аллаһ китабын өйрәтеп, Пәйгамбәр сүзен өйрәтеп, ай ахырында сабырсызлык белән көтеп 25 мең зарплата алгач, ул хатынына нәрсә кайтып бирсен соң? Ул баласына нәрсә кайтып бирсен соң? Кемдер әйтер инде, мәдрәсәдә ашап кайтсын дип, ул ашап кайтыр да, баласына да бит кыстырып кайтан. Бүген шундый хәл җәмәгать. Кызганыч, бер көнне егетләребез сорады бер поселокка барып килергә, мәчет хәлләрен белешергә. Киттем, нефтяной поселок. Татарстанга бик күп нефть бирә торган поселок. Мәчете дә яхшы. 3-4 остаз эшли шунда, гыйлем ала. Күпме зарплата аласыз? 12-13 мең. Мин инде аңлыйм, бәрәкәт дигән әйбер бар. Ләкин кай вакыт бәрәкәткә кунырга урында юк бит анда. Бу 12 меңнең кайчысына бәрәкәт куна? Җәмәгать, мин буларга әйтәм, сез ничек яшисез соң? Безгә хәзрәткә төртәләр. Безгә хәзрәт гел вагаз сөйли сабырлык турында ди. Чөнки хәзрәтнеке генә күбрәк 15 мең ам. Баны 13 мең, 12 мең, моны 15 мең. Ничек шулай яшәргә була? Ярый, без хәзрәтләр, без минбәр әһелләре. Сез безне беләсез. Ашка чакырасыз, никахка чакырасыз. Әгәр дә берәр ярдәм кирәк булса, сез безгә килеп җитәсез. Аллаһның рәхмәте яусын. Бүтән яктан. Мәдрәсәдә бикләнеп көне-төне шәкерт укытучы, фикх укытучысы, акыйда укытучысы, тәҗвид укытучысы, аның минбәре юк бит. Аны бит шушы кадәр кеше белмәй ярдәмгә килергә. Аларга кем ярдәм итә? Бүген минемчә самый незащищенный слой безнең өммәттә хәзрәтләрне, остазлар, ул мәдрәсә остазлары. Мәдрәсә остазлары иң аз зарплата ала торган, аларның никахлары да юк, ашап кайтырга. Аларны җиназага да чакырмый, чөнки аларга көне-төн ишарә кирәк, гыйлем бирергә кирәк. Менә шуңа күрә җәмәгать безнең соңгы елларда ничә хәзрәтебез инде ташлап китте, психологлар булдылар. 7 ел укыган, 20 меңгә эшләде дә инде хатыны зарланадыр, балалары сорыйдыр. Шуннан соң 3 ай курслар бетерде дә психологка. Хәзер психолог булалар шулай. Нишлисең? Хәтта үзем бер хәзрәтне чакырдым дәрескә. Дәресләрне күрсәттем. Шуннан соң ничә сум буласың инде ди, 1 сәгатькә ди. Мәйтәм, хәзер 500 түли алам сиңа. Киләчәктә бер 700-800 ны тырышырбыз ди. Ул әйтә, мин ди хәзрәт бер кешегә консультация үткәрәм дә миңа 3 мең бирәләр ди. Син монда минем каршыма 20 баланы, малай шалайны бастырасың ди. Мин шул 20 малайга биргән өчен 1 сәгать буе 600-700 алам. Монда бер кешенең җылаганын тыңлыйлар да. Җылаганын, тегесе 3 мең калдырып китә җылаган өчен. Менә шуңа күрә психолог булалар инде. Менә шуңа күрә җәмәгать, бу өммәтнең бәләләре, бу проблемалары, без буларны күтәрергә тиеш. Без буларга алынырга тиеш. Үз мәшәкатебез белән генә яшәп, әгәр дә безнең сәүдәгәрләребез, әгәр дә безнең шушы дөньяны дер селкетеп тора торган ир егетләребез, әгәр дә йөзләре белән шушы мәдрәсәләргә борылмасалар, шушы мәдрәсәдә каралы остаз, каралы директор мәдрәсәнең кая нинди хәсрәтләрең бар, нинди кайгыларың бар, столовыйыңда мясорубкаң ватылмадымы, машинаң чиреп бетмәдеме, кая бу остазга стиральный кирәкмиме дип, әгәр дә шушылай килмәсәк, без ниндидер оешкан төстә махсус оешмалар төземәсәк, шул мәдрәсәләрне тотырган, безнең хәлебез шулай булачак. Һәм остазларыбыз безнең һаман шулай дәвам итә. Стеналар яңарды, бүтән парталар яңарды, хәзрәтнең бит 25 меңнең зарплатасы 30 меңгә менмәде. Барыбер шул калды. Менә шуңа күрә җәмәгать, гыйлем бирелә, әгәр дә без гыйлемне хөрмәт итәргә өйрәнсәк. Гыйлемне хөрмәт итәргә өйрәнсәк, һәм ансыз безнең киләчәгебез юк. Һәм еш кына менә шушы минбәрдән шушы проблемаларны әйткәч, мин инде кай вакыт өметләнеп әйтәм, менә фәлән хәзрәтнең яшәргә урыны юк. Менә шуларга өйләр салабыз әле. Менә фәлән тол хатынга квартира алырга булыштык әле. Әйдәгез бергәләп эшлик дигәч, мин көтәм инде, каясын безнең егетләр килерләр, шалтыратырлар, WhatsApp-ка язарлар дип. Миңа язалар яңа хәзрәтләр WhatsApp-ка. Хәзрәт, безнең дә яшәргә өебез юк.
Миңа язалар яңа тул, алар хиталар тыңлыйлар инде безнең вагызларны YouTube'тан. Каяндыр түменнән бер хәзрәтнең хатыны яза, өйдә кран смеситель алырга акчабыз калмады, нәрсә эшлик микән дип. Мин бит инде өметләнеп сөйлим, тиряклар килер дип. Әйдә бергә эшлик дип. Кая хәзрәт, кем анда? Кайсы остазга ярдәм итик дип. Миңа бу яктан киләләр. Менә шуңа күрә әлхәмдүлилләh. Җәмәгать, ширин яшергән үлер дигән татар халкы. Гыйлемне, галимнәрне хөрмәт итмәсәк, безнең киләчәгебез юк. Раббим Аллаһ безгә шушы гыйлемебезне, шушы мәдрәсәләребезне төзекләндереп, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә, бәрәкәтендә яшәргә насыйп итсен. Әгәр дә, валлаһи дип әйтәм, әгәр дә синең сәүдәң, эшең барганда, синең артыңда әнә шул остазлар, шуларның балалары дога кылып утырсалар, синең эшең тагын да яхшырак барачак. Аллаһ Тәгалә сиңа тагын да күбрәк бирәчәк. Шуңа күрә хәерле эштә булыйк, Аллаһ безне ярдәменнән ташламасын. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.